Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Яршаллыда көзгө опрессовкага әзерләнәләр. Ул ни өчен кирәк? Укытучы белән очрашу алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре белән сөйләшү. Татарстанда игътибар балалар операциясе уза. Гидравлик сынаулар җәй көне генә түгел, көз көне дә үткәрелә. Яршаллыда яршаллы җылылык шелтәрләре хезмәткәрләре йомгаклау опрессовкасы үткәрергә әзерләнәләр. Ул ни өчен кирәк? Бу сорауга җавап алдагы минутларда яңгырар. 50-нче комплекста җылылык трассасына 30 елдан артык ремонт ясалмаган, шул ук вакытта трубаның эксплуатация срогы чирек гасыр тәшкил итә. Быел объектны яңарту вакыты җитте. Бер ай эчендә барлык төзелеш эшләре тәмамланыр дип планлаштырыла. Старая труба находилась в не очень хорошем состоянии, то есть при демонтаже там были и поры, и ржавчины очень много. Заменили все опорные конструкции, надежность тепловода сейчас на высоте. Все будет в штатном режиме работать, это все, то есть обезопасить жильцов от зимних порывов, то есть зимой, чтобы люди не могли остаться без горячей воды, без отопления. Шолда җылылык шелтәрләренең тузганлыгы 56%-ны тәшкил итә. Гидравлик сынаулар вакытында яршаллы җылылык шелтәрләре хезмәткәрләре проблемалы участокларны ачыклый. Повреждение безнең быел булды. Бу әзрәк күбрәк инде былтырга караганда, былтыр безнең 105 бу гидравлический испытанияларны без тикшерәбез инде. Трубалар безнең яхшы микән, юк микән, бу кышны үтәрлек булыр микән, юк микән, шундый мәсьәлә буенча инде. Шуңа күрә бу эшләр бүгенге көнгә бетте. Бу эшләр тулысынча башкарылган. Йомгаклау гидравлик сынауларын уздырасы кала. Опрессовка киләсе атнада 10 сентябрьдә башланыр дип планлаштырыла. Шолда яшәүчеләр вакытлыча кайнар сусыз калачак. Шул рәвешле җылылык шелтәрләре эшчеләре барлык хилафлыкларны вакытында бетерү өчен труба үткәргечләрдәге проблемалы урыннарны эзлиләр. Иң мөһиме барысы да кыш көне коммуналь аварияләр булмасын өчен эшләнелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Әгәр сезне проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Яңа уку елы башлану белән юлларда нәни җәяүлеләр саны арта. Аларның иминлеген тәэмин итү өчен шәһәрдә игътибар балалар операциясе үткәрелә. Автоинспекторлар мәгариф учреждениеләре янындагы җайга салынмый торган җәяүлеләр кишләрендә хезмәт итәләр. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Раскольников урамы җанлы урыннарның берсе. Бирдә мәгариф һәм мәктәпкәчә учреждениеләре урнашкан. Укучылар укытучы белән очрашу алдыннан автоинспекторлар белән аралашты. Сейчас самый опасный период, все спешим, утром мы в школу, люди, взрослые на работу, поэтому дорога – это наша жизнь, поэтому все дети знают, что пока не удостоверишься, что машины остановились, ты не должна переходить эту дорогу, хотя у тебя здесь пешеходный переход. Самое главное – внимательность и не спешить. Я всегда говорю, лучше на 15 минут опоздать, чем быть где-то, не где положено. Обязательно нужно смотреть по сторонам, переходить дорогу. Я помню, в наше детство даже проходила декада ГИБДД, вот стояли инспекторы на пешеходных переходах. То есть это надо продолжать эти традиции, которые были заложены еще много-много лет назад. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре мәктәп укучыларына җәйге каникуллардан соң юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искә төшереп кенә калмадылар. Шулай ук яктылыкны кире кайтара торган элементлар юлларда үз-үзеңне куркынычсыз тоту урында белешмәлек һәм көндәлек тараттылар. Госавтоинспекция напоминает, что с наступлением нового учебного года, чтобы водители были более внимательны при проезде пешеходных переходов, вблизи образовательных учреждений, а также соблюдали скоростной режим, когда они двигаются в жилой территории, в подворовой территории. Җәяүлеләр үз чиратында үзләренең куркынычсыз булуларына ышангач кына юл аша чыгарга тиеш. Игътибар балалар профилактик чарасы 8 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Җиләк, кара берлегән, кышкы чыдам чия, шулай ук курра җиләге алмагачлар, груша һәм Сибир гиганты сарымсагы. Экспокамы каршындагы урам мәйданчыгында Новосибирск питомнигыннан бакча үсемлекләре күргәзмәсе сату уза. Сыйфатлы бакча үсемлекләрен сатып алу мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз.
Экспо-кама каршындагы майданчык, чын бакча кебек мондай җимеш агачлары да, куаклар да, җиләк культуралары да бар. Бакчачылар кора җиләге берлегән карлыган, алмага, чия, груша үсетеләрен бик теләп сайлыйлар. Киң ассортимент, хәтта иң таләпчән бакчачыга да охшаячак. Без яр берлегене сатып алдык. Сайлау мөмкинчелеге бик зур. Бөтенесе бик әйбәт оештырылган. Чеснок купил, клубник купил. Ну, ассортимент очень большой, как бы интересные такие сорта. Күргәзмә сатуның үзенчәлеге булып, Себер гиганты сарымсага кала. Бакчачылар арасында ул тикмәгә генә популярлык казанмый. Сарымсак гаять зур уңыш бирә, җиңел чистартыла һәм озак саклана. Пытаемся для покупателей привести разный ассортимент, чтобы и новиночки были, ну и те сорта, к которым привык народ. Ну, во-первых, у нас все деревья зимостойкие, это раз. Во-вторых, все деревья находятся на полукарликовом подвое, все деревья невысокие будут. Все деревья, все кустарники у нас находятся в закрытой корневой системе, то бишь 100% приживаемость. Кышка чыдам югары уңыш бирә торган үсентеләр күргәзмәсе 14 сентябрьгә кадәр һәр көнне 10-18 сәгатькә кадәр эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Театр «Мастеровые» приглашает вас на свои спектакли. А для вашего комфортного возвращения домой после спектакля вас будут ожидать бесплатные автобусы на парковке театра, которые проследуют по всем основным проспектам нового города, поселков Зябь, ГЭС и Замелькесья.